Табигать бар нәрсәне алдан ук кайгыртып куйган. Җиһанда үзеңә өйрәнерлек әйберләр бик күп. Бу хакта бөек галим, рәссам, музыкант, универсаль шәхес Леонардо да Винчи язып калдырган. Һәм ул белмичә әйтмәгән. Кечкенә генә шәһәр читендә туган да Винчи табигать һәм әйләнә-тирә дөньяның кызыксынучан акылга күп кенә белем һәм ачышлар бирә алуына ышанган. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Бүген без авыл районнарында мәктәп укучылары һәм студентларның белем сыйфаты буенча Казандагы яшьтәшләреннән бер дә калышмыйча, аларның төрле юнәлешләр буенча үсеш алу мөмкинлекләре турында сүз алып барырбыз. Алдагы минутларда. Ачышлар марафоны үсеш нокталары авыллардагы мәктәп укучыларына нинди мөмкинлекләр бирә? Сәләтләрне күрсәтү. Ни өчен ярминкәләр уңышлы белем алу күрсәткеченә әверелә? Нәни герой мәктәп укучысы дистанцион уку вакытында мөгаллимен ничек коткарган? Мәгариф илкүләм проекты ярдәме белән Татарстанда Балтач районының ике авыл мәктәбендә үсеш ноктасы үзәкләре ачылды. Чара үзәкләр ачылу Бөтенроссия марафон кысаларында узды. Бу көнне Татарстан авыл мәктәпләрендә барлыгы 42 үзәк ачылды. Гомумән алганда, 2019 елдан бирле республикада 139 үсеш ноктасы үз эшен башлап җибәрде. Мәктәп укучылары заманча җиһазлар һәм техника ярдәмендә технология, информатика, тормыш иминлеге нигезләре фәннәрен өйрәнә, моннан тыш төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнә. Мәрсилә Искәндәрова Балтач районы Салавыч авылында ачылган үзәктә булып кайтты. Бүгенге көндә авыл мәктәпләрендә дә шәһәрдәге кебек белем алыр өчен мөмкинлекләр тудырылып килә. Балтач районы Салавыч авылында бүген өр-яңа Үсеш ноктасы проекты ачылды. Әлеге проект киләчәктә укучыларга талантларын тагын да үстерергә, үз һөнәрләрен сайларга зур ярдәм күрсәтәчәк. Балтач районы Салавыч күппрофильле лицеенда Үсеш ноктасы проекты эшли башлаячак. Укытучылар да, укучылар да мәктәпнең яңа технологияләргә күчүенә шатланып туя алмый. Димәк, киләчәктә Салавыч мәктәбе укучыларын уникаль мөмкинлекләр көтә. Открываем вторую точку роста в Балтасинском муниципальном районе. Үсеш ноктасы проекты кысаларында укучылар иң заманча җиһазларда технология, информатика, тормыш иминлеге нигезләре фәннәрен өйрәнәчәкләр һәм шулай ук төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнәчәкләр. Безнең инде менә үсеш ноктасы программасы нигезендә тормыш иминлеге нигезләре кабинетына төрле җиһазлар кайтарылды. Менә шул җиһазлар ярдәмендә инде безнең балалар Кешеләргә төрле ситуацияләрдә беренче ярдәм күрсәтергә өйрәнәләр. Үсеш ноктасы, бу бит авыл мәктәбе укучысы һәм укытучысы өчен хыялда гына иде. Димәк, киләчәккә планнар тагын да зур дигән сүз. Моңарчы бездә мондый җиһазлар юк иде. Без инде олимпиадаларга әзерләнгән вакытта тагын Казанга олимпиадный Центрларга барып өйрәнә идек. Менә хәзер инде бу җиһазлар үзебездә булгач, безгә инде әзерләнергә җиңелрәк. Үсеш ноктасында укучылар яңа заманча компьютерларда, 3D принтерларда эшләячәкләр. Шулай ук квадрокоптерлар белән идарә итү виртуаль чынбарлык проблемаларын үзләштерә алачаклар. Һәм, әлбәттә, шахмат уеннары белән шөгыльләнү, кызлар өчен тегү эшләрен үзләштерү дә каралган. Салавыч лицее кызларының инде тегү өлкәсендә уңышлары байтак. Хәзер инде әлеге һөнәрне яңа технологияләр ярдәмендә тагын да ныгытырлар. Алга таба үзеңне чарлау, үсү, уңышка ирешү өчен мондый шәп мөмкинлекләр булганда укучыларның киләчәге зур. Үзләренә һөнәр сайлап алырга да җиңелрәк булыр. Кече яшьтәге кызлар алар оляпкыч, яулыкның читләрен бөгү белән эшлиләр, ә зурая төшкәч инде иҗади проектлар эшлибез. Мәсәлән, мин Кар бөртекләре дигән проект эшләдем һәм аны КФУ һәм Зеленодольск шәһәрләрендә э, Каюм Насыйриның фәнни-практик конференциясендә җиңү яулап кайттым. Салавыч күппрофильле лицее үсеш ноктасы ачылышында Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцов педагоглар һәм укучылар белән онлайн видеоэлемтә уздырды. Гомумән, Татарстан буенча марафон кысаларында бу көнне авыл мәктәпләрендә 42 үсеш ноктасы үзәге ачылды. Марафон вакытында үсеш нокталары педагоглары әлеге фәннәр буенча кыска онлайн дәресләр үткәрәчәк. Һәр бала, кайда гына яшәсә дә, сыйфатлы белем алырга һәм үз талантларын үстерә алырга тиеш. Үсеш ноктасы шуңа омтылыр өчен булдырыла. Мәгариф милли проекты кысаларында авыл җирлегендә һәм кече шәһәрләрдә 27 мең мәктәп заманча җиһазлар белән җиһазландырылачак. Шул исәптән Салавыч мәктәбенә тагын да заманча яңа җиһазлар кайтуы көтелә. Россия күләм бу проектны кабул итүенә без бик шат. Бу инде менә авыл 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 җирлегендә урнашкан мәктәпләргә һәм инде кечкенә шәһәрләрдә эшләүче һәм укытучы укытучыларга бик күп мөмкинлекләр бирә балаларга яңа белем бирү өстендә эшләр өчен. Инде мин инде уйлыйм, аның өчен инде балалар үзләре дә бик шаттыр дип, һәм инде әти-әниләр дә бик шаттыр, чөнки инде монда бу үсеш ноктасы э, программасына кергән грантын откан мәктәпләр бик отканнар дип. Үсеш ноктасы проекты булдырылган мәктәпләрнең педагоглары иң заманча тенденцияләрдә белем бирсен өчен, аларны онлайн һәм офлайн форматта укыталар. Үсеш нокталарында эшләү өчен инде 20 меңнән артык укытучы квалификация күтәрү курслары узган. Уникальным для данного Бу проект өчен Балтач муниципаль районының тәҗрибәсе дә уникаль булып тора. Районның еракта гына урнашкан авыл мәктәпләре әлеге проектта катнашты бит. Норма урта гомуми белем бирү мәктәбендә 2019 ел үсеш ноктасы булдырылса, Салавыч күп профильле лицеенда 2020 елда үсеш ноктасы ачылды. Без әлеге мәктәп балаларын сыйфатлы белем алу мөмкинлеге белән котлыйбыз. Һәр бала да, кая яшәвенә карамастан, сыйфатлы белем алырга тиеш. Үсеш ноктасы проекты кысаларында балалар технологияле, гуманитарлы, креативлы кебек күнекмәләрне тагын да үстерерләр. Ә иң мөһиме, алар шәһәр балалары кебек үк дәрәҗәдә шөгыльләнерләр. Республика районнары казанлыларны урта махсус белем бирү йортлары студентлары булдырган продукциянең күп төрлелеге белән сөендерде. Агросәнәгать паркында үз хезмәт җимешләрен Татарстанның 300 дән артык мәгариф оешмасы тәкъдим итте. Әлеге ярминкә Казанда бик популяр. Биредә арзан бәядән авыл хуҗалыгы продукциясен һәм халык сәнгать эшләнмәләрен сатып алырга була. Ярминкәдә 130 тонна яшелчә һәм җиләк-җимеш, 7 тонна камыр ризыгы, 3500 гә якын маринад банкасы сатылган. Моннан тыш, казанлылар балык, бал, агач һәм тимердән эшләнмәләр, кием һәм көндәлек кирәк-яракларын сатып алу мөмкинлегенә ия булды. Товарларның барысы да урта махсус белем бирү йортлары студентлары һәм мөгаллимнәре тарафыннан булдырылган. Сатучыларның күреме күпме булган һәм ярминкәдә иң аерылып торучы кем булган? Ачык йөз һәм эпитоз белән каршы алалар, яшелчә һәм җиләк-җимеш, кайнатма белән консервалар, бал, дару үләннәре, кондитер эшләнмәләре, Көнкүреш кирәк-яраклары. Көзге ярминкә бик бай. Шәһәр халкы ел да аны көтеп ала. Бирегә арзанрак бәядән сыйфатлы товар алырга киләләр. Үзебезнең басуларыбызда арпа, солы һәм башка продукция, борчак җитештерәбез. Һәм бүгенге көндә без бүген ярминкәгә шуларны алып килдек. Шулай ук инде безнең яшелчә бакчабыз бар, анда без кишер, чөгендер, суган һәм биредә алар ул продукцияләр дә алып килдек. Ярминкәдә республиканың 43 районындагы 300 дән артык белем йорты катнашты. Бирегә алып килгән товарларны алар үзләре җитештергән, ясаган яисә үстергән. Балтач районы вәкиле әйткәнчә, аларның мәгариф тармагындагы һәр оешманың 5 гектарга якын җире бар. 9 төрле бәрәңге сорты, 5 төрле кишер, 6 төрле кәбестә, 7 төрле кукуруз һәм башка продукцияләрне алып килдек. Кортчылык сыйныфы бар, аның балын алып килдек. Күп итеп миллекләр әзерлибез. Быелгы ярминкә илдә һөнәри-техник белем бирү системасына 80 ел тулуга багышланган иде. ТАССРның 100 еллыгы да игътибардан читтә калмаган. Актаныш осталары төрле ярмалардан менә шушындый гаҗәеп китап ясаган. Гомумән, ярминкәдә кызыклы эшләнмәләр шактый. Балалар шушындый курчаклар ясыйлар войлыктан. Шулай ук кожаный мозаика белән шөгыльләнәбез. Әлбәттә, мондый мероприятиеләр безгә Бик булыша. Көзге ярминкәгә Татарстан Премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева, фән һәм мәгариф министры Илсур Һадиуллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Наил Залаков та килде. Сатучылар белән аралаштылар, тәмле ризыклар һәм кайнар шулпадан авыз иттеләр. Осталарның күңел җылысын биреп эшләнгән бүләкләрне кабул итеп алдылар, истәлеккә фотога төштеләр. Рәсми кунаклар бу ярминкәнең товар җитештерүчеләр өчен дә, сатып алучы өчен дә файдалы булуын ассызыклый. Товары, которые представлены профтехобразованием. Һөнәри белем бирү йортлары әзерләгән товарлар бик сыйфатлы, алар күңел җылысын биреп эшләнгән. Бу Татарстан яшьләренең зур тырышлыгы. Когда Наши учащиеся сами. Укучыларыбызның үз участокларында, үз басуларында авыл хуҗалыгы продукциясен үстерүе, төрле товар җитештерүе һәм шуларны сатырга алып куюы, беренчедән, безнең мәгариф системасының киңкырлы булуы күрсәтә. Икенчедән, яшьләребезне эшмәкәрлек күнекмәләренә өйрәтергә мөмкинлек бирә. Ярминкәгә килүчеләрне җырлы-биюле матур тамаша белән озатып калдылар. Арзанрак бәягә сыйфатлы товар алучылар да канәгать, сатучыларның да күңеле шат. Ярминкә аларга 5 миллион сумнан артык табыш китерде. Укытучысын коткарган. Изге гамәлне Югра мәктәп укучысы кылган. Шунысы кызык, бу дистанцион дәрес вакытында булган. Бу ничек мөмкин? Моның һәм башка кызыклы яңалыклар турында интернет дөньясының гаҗәеп хәбәрләрен яктыртучы проект традицион Кызыклы тәнәфес рубрикасында Нияз Рахман сөйләп үтәр. Сәлам, дуслар! Тапшыруның иң кызыклы эшенә дә килеп җиттек. Интернеттагы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Төньяк башкалада блокада чорындагы укытучыга һәйкәл. Әлеге монументның инде берничә вариантын да карый башлаганнар. Бу хакта Санкт-Петербург өлкәсе губернаторы Александр Беглов хәбәр итә. Петербургта блокадалы укытучы истәлеге мәңгеләштереләчәк дип белдергән ул. Күптән түгел генә педагог булып эшләгән Надежда Строганова үзенең 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Нәкъ менә аның белән очрашу барышында шушы фикер барлыкка килә дә инде. Әлеге ханым блокада вакытында укытучы булып эшли. Аның бу тәкъдименә хәтта губернатор да колак сала. Башка җитәкчеләр дә өлкәннәрнең гозерләрен күбрәк ишетсеннәр иде. Доска обязательно появится. Урайда 7 сыйныф укучысы үзенең укытучысын коткарган. Эш шунда ки, ул көнне 14 мәктәпнең 7 сыйныфында дистанцион математика дәресе бара. Укытучы бер үзе генә сыйныфта утыра. Балалар белән аралашу компьютер мониторы аша гына. Тик көтмәгәндә укытучының хәле китә. Бу хәлне күргән укучы Бекзот Турдикулов югалып калмый, я шунда ук сыйныф җитәкчесенә шалтырата. Нәтиҗәдә ханымны реанимациягә алып китәләр, аның йөрәге тоткан була. Бәхеткә Бекзот вакытында ярдәм чакыра. Югыйсә, бу хәлнең ахыры аяныч тәмамланган булыр иде. Афәрин, егет. Мәктәп автобусын урлаган әлеге акылга сыймаслык хәл шул ук Америка Кушма Штатларында була. Бер кечкенә генә шәһәрдә малай сары автобус руле артына утырган. Шәһәр урамы буйлап җилдертелүче транспорт чарасын полиция хезмәткәрләре күрә. Нәтиҗәдә хәтта куа ук башлыйлар, тик малай туктарга җыенмый. Ярты сәгать куышканнан соң автобус башта газ торбасына, ә аннары баганага бәрелеп кенә туктый. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк үзе. Тик менә бу гамәлен малайга хәзер полиция хезмәткәрләренә аңлатырга туры киләчәк. Ярый әле күрше авылга китмәгән, куып та тота алмаслар иделәр үзен. Я смогу. Я, я докажу, я, я покажу. Обо мне узнают, обо мне заговорят. Әти-әни рөхсәт бирмичә камераны кабызырга ярамый. Сүз кечкенә блогерлар һәм актерлар хакында. Франциядә хәзер яңа законнар нигезендә 16 яшькә җитмәгән балаларны видеога махсус рөхсәт кәгазеннән башка төшерү тыела. Аны тиешле органнар гына бирә. Бу документ баланың әти-әнисенә дә кирәк булачак, әгәр дә алар балаларын видеога төшереп, аны интернет челтәренә урнаштырырга тели икән. Аннан башка бу гамәл закон бозу булып санала. Шулай ук видеоязмалар китергән табышлар хакында да мәгълүматны җиткерергә тиешләр. Бу акчаларны яшь актер һәм блогер 18 яше тулгач кына куллана алачак. Канунны бозган өчен әти-әниләргә 75 мең евро штраф, я булмаса 5 ел төрмә яный. Бездәге кебек теләсә нәрсәне төшереп, балалары ярдәмендә популярлык эзләүчеләрнең койрыклары бозга ката инде. Бесподобно. Бүгенгә менә шулар иде. Очрашырбыз. Социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз барлыгын исегезгә төшерәбез. Керегез, комментарийлар калдырыгыз, сюжетларыбызны карагыз. Балаларга алар үскәч кирәк булачак белемнәр бирергә кирәк, дип әйтә иде борынгы грек фәлсәфәчесе Сократның укучысы һәм дусты Аристип. Республикабызның белем бирү йортларында укучы балалар, студентлар алган белемнәр инде хәзердән үк файдалы булачагына ышанып калабыз. Сәләтләрне тормышта куллану мөмкинлекләре чиксез. Киләсе очрашуларга кадәр.